Бақый Идрис улы урманчының туына 23 февральдә 125 ел тулды. Дөньядан киткән көне ераклашкан сайын Бақый аганың безгә булган тылсымлы йогынтысы көчәя генә бара. Милли сәнгатебез күгендә урын алган йолдызы яктырак балкый сыман. Аның сәнгать әсәрләре белән күбрәк танышкан, тормышы турында күбрәк белгән сайын, әлеге улуг затның күп кырлы иҗади мирасының ни кадәр киң колачлы икәнен, туган халкына ни кадәр тугрылыклы хезмәт иткәнен аңлап, үзең дә күңелеңнең игелеккә омтылып талпынуын тоясың. Эше, акылы, билеме белән аерылып торган кешене халкыбызда аксакал дип атау гадәте бар. Бу сүз Бакый ага урманчыга тулысы белән туры килә. Ул татарда гына түгел, барча төрки халыкларда диярлек беренче профессиональ рәссам, сынлы сәнгать остасы. Бәлкем Авропа дәрәҗәсендәге атаклы, сәләтле, һәр яктан талантлы, менә теге һәр яктан чарланган була бит Асылташ. Менә шундый гаҗәп Асылташ ул Бакый Урманчы. Ул сынлы сәнгатьтә беренче әйдәп баручыларның берсе. Һәм нигез салучы безнең сынлы сәнгатебезгә, татар халкының сынлы сәнгатенә. Ул рәсем сәнгате булсын, сынчылык булсын, әмма. Аннан соң зур монументаль композициялар булсын. Бар җирдә дә үзенең сәләтен һәм үзенең күп кырлыгын һәм тирәнлеген күрсәтә алды. 1926 елда Мәскәүнең Сәнгать техника институтын тәмамлап Казанга кайта. Ул Казан сәнгать мәдрәсәсендә татарлардан беренче укучы. Әлеге юнәлештә югары белемле беренче татар укытучысы, талантлы рәссамнар тәрбияләүче. Казан сәнгать училищесында Бакый ага Николай Фишин белән дә аралашкан була. Фишинның стаханасында тәрбияләнә. Фишинда мондый андагы кебек патриотизм булмаган. Ул чыгып киткән Америкага булды, мин Санта-Фе дигән җирдә Америкада стаханасын күрдем. Бит Урманчы үзен мискин бүтән тормышын ул теге славкиларда булып. Узган гасырның 30-нчы еллар репрессиясе аңа да кагылып үтә. Язу графикасын алыштыруга каршы булуы өчен Бакый аганың 4 ел гомере Соловецкий утравындагы лагерьда уза. Төрле авырлыклар белән очрашырга туры килсә дә, ул үзенең иҗат эшен ташламый. Бакый Урманчы Казакстанда, Үзбәкстанда да нәкыш, график эшләре, шамайлар остасы, скульптор һәм педагог буларак таныла. Бу елларда Абай, виноград җыю, скрипкачы һәм башка шул төбәкләргә хас милли рухтагы картиналарын иҗат итә. Әмма матур булса да торган җир сагындыра туган ил. 1958 елда рәссам чын ирек алып туган иленә кайту бәхетенә ирешә. Казанга кайту шатлыгы яшьлек дәрте белән ашкынып эшкә чума. Татар халкының горурлыгы булган әлеге шәхесләрнең шах әсәрләрен ул гомеренең нәкъ шул чорында ясый. Уралдан махсус ак мәрмәр кайтарта, хәтта үзе дә барып алгалый. Килер заман һәр язучының үзен, сүзен вә шәхси тормышын энәсеннән җибенә кадәр тикшереп чыгарлар әле дип язган иде Тукай. Ә бит Бакый ага аның чырдашы 1907 елда 10 яшьлек Габделбакый Казанга Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга килә. Тукай дигәчтән үк миңа һәр вакытта исе бәйкидә 907 ел. Ул вакытта минем 10 яшьтә авылдан мәдрәсә Мөхәммәдиягә укырга килгән вакыт. Сентябрь айында. Соңыннан мен белдем инде Тукай да шул 7 елны сентябрь айында Казанга килгән икән.
Габдулла Тукай иҗатын мәңгеләштерүдә Бакый Урманчының хезмәте әйтеп бетергесез дәрәҗәдә зур. Шүрәле, Кисекбаш, Печән базары һәм башка йөзләрчә әсәре моның ачык мисалы. Алар гади иллюстрация генә түгел. Рәссам сүзләренә караганда, Тукай рәссамнар өчен үзе бер шишмә. Тукай язган, шул 7-нче елны. Мен юк түгел әле. Бара торгач үз арабыздан маһир рәссамнар чыгып, Шүрәленең кәкер борын, озын бармак, мөгезле башлары һәм дә кулык сулларын шул тасвир кылынган урманларны һәммәсен тәрсим кылып чыгарлар. Кырлайдагы Тукай музеена якынлашканда ук үзеңне Тукай белән Бакый дөньясына килеп кергән кебек хис итәсең. Мемориал тулысынча Бакый ага эскисы буенча торгызылган. Йорт өчен урманда үсеп утырган агачлар арасыннан иң озыннарын, иң түзләрен ул үзе сайлап алган. Габдулла Тукайга гына түгел, Бакый Урманчының үзенә дә һәйкәл бу мемориал. Энциклопедик безнең шәхес. Кайсы гына өлкәнне алсак та, ул безгә ул иҗатчы тарихны да белергә тиеш, мәдәниятне дә белергә тиеш, телләрне дә белергә тиеш, бер генә телне түгел, берничә телне белергә тиеш. Шул вакытта аның иҗаты башкаларга кызык була дип әйтә. Сәнгатькәрләр арасында Бакый ага әле дөньяга бар ягы белән дә ачылып бетмәгән бөек шәхес ул дип белдерүчеләр дә бар. Рәсемнәре дә кайсы кая таралган, әсәрләре җибе үзелеп чәчелгән мәрҗән кебек дигән фикердәге шәхесләр дә юк түгел. Бакый ага Урманчы иҗаты шул кадәр күп кырлы. Аның әле бүгенге көндә дөресен әйткәндә иҗатын бөтен барлыгы белән өйрәнелеп бетмәгән. Беренчедән аның менә нәгыш сәнгате турында хәзер инде менә графика өлкәсендә ниһаять безнең Марат Мингалиев аспирантыбыз китап чыгарды, барлады. Bütün dünya muzeylarında bulgan эшләрен, үзебездәге булган bütün әсәрләрен туплап, аны өйрәнеп, монографиясе менә чыга. Аның скульптурасы үзе бер дөнья. Сыннары гына да үзе бер дөнья. Чөнки графиканы әйттем, һәм инде каллиграфиясе. Аның гомумән ислам белән мөнәсәбәте, Müslüman dünyası bilen, Türkiye dünyalar bilen, Avrupa bilen onun münasebeti, Avrupa tradisiyaları bilen münasebeti, hem onun icadında Avrupa bilen Künçıgış'nın tradisiyaları. Уникаль сәләткә ия булган әлеге шәхес матур, көчле баритон тавыш белән җырлаган һәм искиткеч матур итеп скрипкада уйнаган. Ул скрипкада уйнаулар аны. Шундай итеп уйнап җибәрәләр, бөтен дөньяны, бөтен тирәлекне моңландырып, менә без дулкында шайкалган күп буладыр ул уйнаганда. Бакый ага Урманчыга хәтта консерваториягә укырга керергә дә тәкъдим итүчеләр була. Бакый ага иҗатыннан моң бер килүен Сибгат Хаким бүген монда Бакый күргәзмәсе шигыре аша әйтә. Бу күргәзмә үзе бер зур тарих. Кайнар сәлам миннән рәссамгә. Моң дөньясын ачып бирә алмам. Мин бишара күпме язсам да. Инглиз, француз, алман телләрендә укый сөйләшә алган Бакый ага рәсем ясаганда да халык көйләрен сузгалый. Dünür taslay jitkendey bir kız jılay Zülhizay Әнә шулай җыр, бәет, мөнәҗәт килеп ул меңнән артык график эш, 300-гә якын картина, 100-дән артык скульптура иҗат иткән. Дөрес, язмыш аны төрлечә җырлата. Бу аның гомер буе иҗат иткән данлыклы сагышы. Әйтерсең лә халкыбызның язмыш сурәте.
Дусты замандашы композитор Нәҗип Җиһанов сагыш скульптурасына, гомумән Бакый ага иҗатына музыкаллы хас дип искәрткән була. Мне кажется, на редкость многие его произведения очень музыкальные. Примером это служит «Сагыш признание» и «Весна». Это, по-моему, вот эти произведения не только поэмы музыкальные, это целые симфонии. И вы знаете, вот, может быть, я впервые об этом говорю, мне кажется, вот этот «Сагыш» какой-то сам образ автора. Әлеге эксклюзив кадрлар Бакый ага турында тапшырулар әзерләгән Лия Захидуллина архивында сакланып калган. Менә аннан яктылык, ниндидер яхшылык менә ташып торадыр. Менә ул бер нәрсә сөйләмәсә дә, бер нәрсә әйтмәсә дә, ул менә миңа гына түгел. Менә аның белән һәрбер аралашкан кешегә ул тәэсир итә. Һәм тәэсир итә менә теге мгновенно дигән түгел, менә хәзер генә, менә шаккатамыймы? Юк. Ул закка кала. Менә мин мәсәлән хәзер дә искә төшерәм аныймы? Менә күз алдымда тора. Менә күз алдымда тора. Шундый сикемле, ниндидер мөләем, шундый якты чырайлы, ачык йөзле һәм шундый үзе тирән мәгънәле кеше. Аның һәр әсәре тирән мәгънәгә ия. Шуңа да Бакый Урманчы әсәрләре Татарстанда һәм чит ил күргәзмәләрендә даими күрсәтелә. Лия Захидуллинага багышланган картинасында сәнгать галереясы сатып алган. Сәнгать белгечләре аны Бакый аганың соңгы иҗат чорында ясалган инҗе бөртеге дип бәяләде. «Современница» дигән картинаны ул 3 ел язды. 3 ел теге көндә дигән сүз түгел. Кайсы вакытта теге атнага 1, 2, вакыт булганда инде сөйләшкәндә киләм. Ләкин 3 ел язды. 3 ел мин басып тордым бик үкшәдә. Менә анда басып торам бит. Бархат күлмәктә. Бик үкшә нишләп? Менә гәүдә үзгәрә. Кулларны бик зак язды. Шунда менә мин басып торам теге булай тотып. Зак мейтем, ей Бакый абый, нишләп инде шундый кайчан бетәйин инде бу, нишләп кулларны? Мин сине әле соңгы көнемә хәтле язам дия. Икенче минем портрет. Ул просто портрет Лии Загидуллиной. Аны ул бик тиз язды. 1999 елда рәссам скульптор истәлеген мәңгеләштерү уңаеннан Казанның Шапов урамында Бакый Урманчы музее ачылды. Дөрес, ул үзе бу йортта бер кайчанда тормаган. Анда хәзер аның иҗатының геройлары яши. Меңдә 12 елда Туган төбәгендә дә музей ачылган иде. Тумышы белән Бакый Идрис улы Урманчы Буа районы Күлшеркене авылыннан. Әлбәттә, һәркем өчен туган нигез кадерле. Кинохроника кадрларында аның авылдашлары белән күрешкән вакыты сакланып калган. Кадерле Бакый ага Урманчы, сезне туган авылыгызда кайтуыгыз белән тәбрик итәбез һәм иҗади тормышыгызда уңышлыклар телибез. Бакый аганың туган авылына кайтып йөргән еллары, иҗаты турында хәзер экскурсоводлар музейга килүче кунакларга сөйли. Музейда эксклюзив экспонатлар байтак. Музейбызда Бакый аганың җәйге яңгыр, март кары, сепаратор янда, ындыр табагында, милли кием эскизлары, Кадрия, Шүрәле әкиятенә карата иҗат ителгән иллюстрацияләре, шамаилләре саклана. Шулай ук Шәйхзада Бабич, Нәкый Исәнбәт, Мәҗит Гафури, Галимҗан Ибраһимов, Габдулла Тукай, Салих Сәйдәшев сыннарда музейыбызның турында урын алды. Гулаг гимнастеркасы, Су анасы әкиятенә иллюстрациясе, Сирень репродукциясе, Габдулла Тукай премиясе бүләге, шулай ук музейыбызның кадерле, истәлекле ядкәрләре.
70 елдан артып киткән иҗат юлы рәссамның халыкка армый талмый хезмәт итүе, осталыгы һаман камиллеккә омтылуының мисалы. Мен сізге бір вақытын айтқан едім, уянға жоқ мен әуел шиғыр яза баштаймын деп. Міне әлде шылай, уянға жоқ мен тезгіне орыннан тезгіне тұрып кетіп, мен біраз қиялланып жатам, ойлаймын нәрсе ішлерге екенін, нелер білем, нешік ішлерге екенін де. Шул уақытта нешіктер менің оңымда туа бірне қадар шиғыр. Якташлары Бакый аганың исемен киләчәк буыннарга таныту өчен һәр даим җан атып йөрим. Аның 1000 ярымга якын шигырьләре бер тапкырда нәшр ителмәгәннәр икән. Бер тапкырда китап булып бастырылмаганнар. Алар гарәф алфавитта язган булганнар. Аны безнең якташыбыз Зөфәр Гумарович Мөхәммәтшин хәзер кириллицага күчереп, менә ул китапны без быел бастырып чыгарга дигән эшне алып барабыз. Ничә еллар шулай агасың, бырмаланып, ярып, татар саласын, бер ягыңда калдырасың никтер, тау ягының буа каласын дип язган бер шигырендә Бакый ага. Бакый Урманчының безнең музейда үзенең шәхси әйберләре бар. Аның бик 13 бюсты, оригинал эшләре урын алган безнең музейда, ләкин аларны куярлык безнең урын юк. Кызганычка каршы, безнең Бакый Урманчы почмагы бар, якташлар залында, ләкин ул залга тулаем Бакый Урманчының эшләрен урнаштыру мөмкин түгел. Шуңа күрә аның менә эшләре белән, шәхси әйберләре белән музей төзү минемчә бик уңайлы, бик кирәкле эштер дип саныйм. Буада аның һәйкәле куелачак. Һәм буада әле Бакый Урманчының музее югыйды. Хәзер инде рәхмәт Рөстәм Нургалиевка акчада бирде. Без аның музейның проектын һәр эшләттерәбез. Бакый ага кояш белән бергә уянып, бик иртә эшкә тотына торган булган. Гомер сәгате дә 1990 елның 6 август таңында туктый. Әмма сәгате туктаса да, иҗаты исеме кебек үк мәңгелек. Халык аның үзен зурлый бүген. Ул бүген дә безнең хәтердә, күңелләрдә мәңге сакланыр ул. Онытылмас Бакый мәңгегә.